Республикабыздың төрле төбәгендә башкорт милләтенең тарихи мәдәни табигый кумарткалары бар. Май айында башкорт хатын-кызлары җәмгыяте автоудыш һәм велоудыш оештырырга ниятләп, Башкортстандың истәлекле урындарында тукталыш яһап, кала һәм районнар буйлап йөрү буенча карар кабул итте. Бұл сарала республикабыздың әүдем хатын-кызлары катнашты. Күгәрсен еріндәге автоудыш максатының береһе билдәле башкорт хатын-кызы Бәндәбикәне хөрмәтләп искә алу ине. 18 май көне районыбыздың башкарма комитеты башкортлары курултайы, район хатын-кызлар советы һәм Бердәм Рәсәй партия агзалары, шулай ук район мәдәният йорты хезмәткәрләре дәртле курай, баян моңдары, кымыз һәм сәксәк менән Күгәрсен Исәнгул сигендә автоудышта катнашучыларны каршы алдылар. Тәүсиратта кунактар изге әүлия кәшәнәһенә килеп, уның рухын хөрмәтләп искә алдылар. Бәндәбикә шишмәһендә уларды Мәксүт авылының агынәйләр агзалары кайнар сәй менән һыйлана. Мәксүт авыл мәдәният йорты фойеһында китаптар күргәзмәһе оештырылгайны. Бәндәбикә китабы авторы Тәлгать Ишемгулов изге әүлия турында кыскача һөйләп үтте. Сәхнәлә Сара Бәндәбикә театрализацияһы менә башланып китте. Бұл осрашуда район мәдәният йорты артистларының сыгыштары кунактарның күңеленә хуш килде. Йырлы моңлы осрашудан һуң кунактар автоудыштың пленар өлешенә күсте. Кунактарды Күгәрсен район хакимияте башлыгы Гайса Гыйльметдин улы Янбаев тәбрикләнә. Автоудышта катнашучылар Туймбәт авылындагы Зәйнәп Биишева исемендәге йорт музеена инеп, әдибәнең һәйкәленә сәскә һалдылар һәм Күгәрсен ереннән матур тәэсираттар алып, уңышлы сәяхәттәрен Мәләвез калаһына дәвам иттеләр.